Исәмсез, Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары. Бүген мин Алмаз Ярмиев сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Көтеп алынган вакыйга. Җир белән күк арасы бик каты үзгәргән, бик яхшы якка үзгәргән. Әсәнелга авылында яңа балалар бакчасы ачылды. Һәр вакыт яңа продукция. Видите, я набрала. И внуки довольны, они для себя тоже по мелочи тоже набрали. Ерак авылларда яшәүчеләр автолавкадан ниләр сатып ала? Киләчәккә планнар. Һәр вакытта без бердәм 8 сентябрьдә бердәм булырбыз дип ышанып калам. Рәхмәт. Бердәм Россия берләштерә автобус марафоны Кукмарага килде. Ташлардан картиналар. Испытываю эйфорию, наверное, когда я работаю. Лубиян авылында яшәүче Анна нинди кызыклы шөгыль белән мәшгуль. Хайваннарның сәламәтлеге мөһим. Барсында инде кисәтеп торалар, инде күрсәтеп, кемне авырту, аларны урнаштырып баралар. Кукмарада малларны вакцинациялау дәвам итә. Әсәнелга авылында капиталь ремонт кичергән балалар бакчасы куллануга тапшырылды. Әлеге бина күп еллар дәвамында төзекләндерелмәгән. Хәзер исә биредә балалар өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Ачылышта безнең төшерү төркеме дә булды. Иртәгәдән балаларны үзебезнең яңартылган, матур, бүтән шартларда тудырылган бакчабызда кабул итәчәкбез. Әсәнелга авылы балалар бакчасын бу ел башыннан ремонтлый башладылар. Шушы көннәрдә төзекләндерү эшләре тәмамланып, аны тантаналы рәвештә ачтылар. Ремонт биредә мәктәпкәчә учреждениеләрне капиталь ремонтлау республика программасы кысаларында башкарылган. Балалар бакчасы салкын, тәрәзәләр иске, ишекләр иске, түбәдән су үтә иде. Балаларга белем тәрбия бирү өчен бүтән уңайлы шартларда булмады. 2023 елның декабрь айында ремонт башланып китте. Төзекләндерү вакытында бинада агач тәрәзәләрне пластик тәрәзәләргә алыштырганнар һәм яңа ут системасын урнаштырганнар. Программа кысаларында бинаның фасады, түбәсе һәм атмоскалары ремонтланган. Балалар бакчасына 20гә якын бала йөри. Аларны төзекләндерү эшләре вакытында башка мәктәпкәчә учреждениеләргә урнаштырганнар. Әлеге садикка без инде алдан ук йөри башладык. Беренче баладан башлап, кичкенәсенә хәтлек. Ләкин икенче балалар садигына йөргә мәҗбүр булды. Орпая садигына инде үзенең апаларына ияләнгән килеш, Орпая садигына ияләнергә авыррак булды инде. Әмма ләкин инде өйрәнделәр. Барыбер бүген садикка кереп килүгә бик шат булды бала. Бинада цифрлаштыру дөньясын өйрәнергә яратучы балалар өчен инновацион технологияләр дә каралган. Төрле заманча уеннар, уку-укыту, дөньяны танып белү өчен мөмкинлекләр бар. Киләчәктә хезмәткәрләр, тәрбияләнүчеләр тагын да күбрәк булыр дип өметләнә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Бүген көндә дөньяда актив рәвештә заманча мөмкинлекләр барлыкка килә. Төрле хезмәтләр һәм товарлар күрсәтүнең яңа форматлары да кулланышка кертәләр. Шундый алымнарның берсе автолавка кибет. Кукмара районында бу кибет ничек эшли? Миләүшә Хаҗиева язмасында. Получается какой-то даже праздник для вас, да? Да, для детей. Для нас, конечно, минус кошельку, но праздник. Авыл җирлекләрендә җирле халык өчен сөенеч чыганагы бар. Ул атна саен авылларга барып, яшелчә, җиләк, җимеш һәм башка кирәкле продуктлар алып килә торган автолавка. Нина Изуланова даими сатып алучыларның берсе. Ул тәкъдим ителгән продукция һәр вакыт сыйфатлы һәм яхшы бәядән булуын билгеләп үтте. Мы довольны, правда. Если что-то не нравится, у кого есть транспорт, то в Кукмар ездит. Без барсыннан да канәгать. Транспорты булганнар Кукмарага да йөриләр. Гадәттә күпләп лимонадлар, кваслар, минералка сатып алам. Автолавка шоферы хәтта өй янына туктап, товарларны китереп тә бирә. Продуктлар һәр вакыт яңа. Җирле халык сүзләренчә, тегермәчле кибет тормышны шактый яхшырта. Чөнки артык мәшәкатьсез һәм капкадан ерак китмичә генә сыйфатлы һәм яңа продукция сатып алырга мөмкин. Кибетнең килүе турында авыл халкына хәбәр итү өчен билгеле бер сигнал да бар. Я первый раз им подсказала, когда вверх проезжаете. Мин аларга үзем шулай кышкыртып узарга тәкъдим иттем. Алар бөтен авыл буйлап шулай йөриләр. Бүген дә менә гөмбә чистартканда кибетнең кышкыртып узганын ишеттем. Оныгым йөгереп кереп әйтте.
Осия Бахавиева инде 7 ел автолавкада сатучы булып эшли. Эшләү җиңел түгел, чөнки көне буе юлда узады. Бер көн эчендә берничә авыл җирлеген йөреп чыгарга туры килә икән. Ләкин халык белән элемтә һәрвакыт яхшы ди. Үзебез тутырып алабыз иртә белән, булмаган өстәп яңасын алабыз, җитмәгән өстәп куябыз. Җитмәгән товарны ската булмаган заявка биреп үзебез торговый представительләрдән алабыз үзебезчә инде. Халыкка нәрсә белән барырга кирәк бит инде. Буш барып кататься дип кайтып булмый бит инде. Бүген әлеге авылда үзенә кирәкле товарларны җыеп калды. Осия Бахавиевага көн озагына кадәр тагын 5 авылны йөреп чыгарга кирәк. Юл ерак, әмма районның ерак почмакларында яшәүчеләр үзләренә яңа ризыкларны тагын сатып ала алачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. 27 августта Кукмара Бердәм Россия берләштерә автобус марафоны эстафетасын кабул итте. Катнашучылар сүзләренә караганда, марафон җәмгыятьне уртак кыйммәтләр һәм бурычлар тирәсендә берләштерә. Аның ярдәмендә Кукмара районы халкы һәм республика җитәкчелеге уртак тырышлык белән башкарылган эшләрне бәяли. Шулай ук киләчәк үсеш юнәлешләрен билгели алдылар. Мы выведем Кукмарский район на более высокий уровень, и все ваши пожелания, предложения я постараюсь отстаивать в законодательной политике в Госсовете Республики Татарстан. 27 августта Кукмара районы халкы уртак тырышлык белән башкарылган эшләрне, нинди максатларга ирешелгәнен бәяли, шулай ук алга таба үсеш юнәлешләрен билгели алды. Бердәм Россия берләштерә автобус марафоны төрле өлкәләрдә ярдәм күрсәтеп, бер юлы күп төрле юнәлешләрне берләштерде. Шундый юнәлешләрнең берсе махсус хәрби операция зонасында катнашучыларга ярдәм күрсәтү. У нас организован сбор гуманитарной помощи. Бездә гуманитар ярдәм җыю актив төстә дәвам итә. Мин үземдә берничә тапкыр хәрби операция зонасына барып, якташларыбыз белән күрешеп, аралашып кайттым. Без аларга һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Кирәкле товар турында хәрбиләр хәбәр итеп торалар. Бүгенге көндә Татарстанда 100дән артык төрле республика һәм федераль программалар һәм проектлар гамәлгә ашырыла. Кукмара сайлау округы буенча депутатлыкка кандидат Нияз Аитов сүзләренә караганда, алда әле хәл ителәсе планнар һәм бурычлар күп. На сегодняшний день Владимир Владимирович Путин поставлено. Бүгенге көнгә Владимир Владимирович Путин 13 милли проектны гамәлгә ашыру бурычын куйды. Әлеге милли проектлар кысаларында без балалар бакчалары, мәктәпләр төзи башладык. Бакчаларга, больницаларга капиталь ремонт ясыйбыз. Автобус турында катнашучылар билгеләп үткәнчә, кешеләрнең иминлеге турында кайгырту Россия үсешенең төп өстенлеге. Татарстанда бүгенге көндә нәкъ менә шушы максатларга юнәлдерелгән 50гә якын программа эшли. Комитет по социальной политике в первую очередь в этом созыве подготовил. Социаль сәясәт комитеты беренче чиратта бу чакырылышта федераль дәрәҗәдә булган 4 мәсьәлә әзерләде. Барысы да уңай хәл ителер дип өметләнәбез. Мәсәлән, кече шәһәрләрдә 3 яки аннан да күбрәк бала тапкан хатын-кызлар бер тапкыр бирелә торган түләү алачак. Я хочу продублировать слова министра иностранных дел Сергея Викторовича Лаврова. Мин тышкы эшләр министры Сергей Викторович Лавровның әйткән сүзләрен кабатларга телим. Ул татарлар сан буенча Россия Федерациясендә 2нче урында тора диде. Бу Россия Федерациясе мәнфәгатьләрен алга үтерүдә яхшы көч. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Сәнгать дөньясында үз иҗатыңны чагылдыру өчен күп усуллар бар. Ташлардан картина ясау шундый уникаль сәнгать төренең берсе. Анна Козырева мозаика ысулы белән картиналар ясый. Лубянда яшәүче ханым ни өчен әлеге эш белән шөгыльләнә башлаган? Тулырак безнең материалда. Ни снег, ни дождь, ничего с ним не будет. Просто все очищается там метелочкой. И все, и дети бегают, ходят, и взрослые, и дети. Все вот они вот так вот массируют свои стопы. Я тоже хожу так. Аның эшләре гадәти һәм стандарт булмавы белән генә түгел, рәсем барлыкка китерүче ташларны түгел сайлап алуы белән дә игътибарны үзенә җәлеп итә. Мондый сәнгать төренә Анна күңел кушуы буенча үзе дә көтмәгәндә тотынган. Мне приснилось, как будто я иду и смотрю под ноги и вижу вот эту гальку. Төшемдә мин үземне шушы чуер таш өстеннән атлап барам икән дип күрдем. Аларны иң элек гадәти ташлар дип уйладым. Кулыма алгач чуер таш икәнен аңладым. Төсләре шикле булса да, алардан искиткеч картиналар иҗат итәргә мөмкин. Рәссам сүзләренчә, һәр эшне булдыру процессы төс, форма һәм текстура буенча ярашкан ташларны җентекләп сайлап алудан башлана. Вот эти камни в моих работах никогда не кусаются и не обламываются.
выламываются. Менә бу ташлар минем эшемдә бер качан да сынмыйлар һәм зыян салмыйлар. Мин билгеле бер зурлыкны, билгеле бер төстәге ташларны кулланам. Бер качан да инструментлар белән эшләмим. Монда җилем һәм ташлар гына кирәк. 3 ел элек бу эшкә аның әнисе дә кушылган. Эшне башларга иң элек авыр булды ди. Чөнки монда төсләргә бүлеп кенә калмыйча, ташларны дөрес сала да белергә кирәк. Ул шулай ук бу эштә тырышлык кирәклеген билгеләп үтте. Это самое главное в этой работе. Бу эштә иң мөһиме. Әгәр дә тырышлык булмаса, эштә тиешенчә барып чыкмый. Түземлек булмаса, монда берни дә барып чыкмаячак. Нәтиҗәне күрү күңелдә искиткеч хисләр уята. Анна үзенең иҗади эшчәнлеген дәвам итәргә планлаштыра. Шулай ук үзенең тәҗрибәсе һәм белемнәре белән сәнгатьнең бу уникаль төре белән кызыксынучылар белән уртаклашырга теләвен белдерде. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Себер түләмәсеннән һәм башка куркыныч авырулардан вакцинация, чиплаштыру һәм кан алу. Буларның барысында ветеринарлар авыл җирлекләрендә яшәүчеләр өчен тиз һәм уңайлы итеп өйләренә килеп эшлиләр. Нинди терлекләргә вакцинация ясалырга тиеш, бу турыда киләсе язмада. Шундый электрон чиплар, бер ягында номер, бер ягында шайба, шуның эчендә чип, бөтен малның шунда информациясе була инде. Шушы көннәрдә Тырыш авылында яшәүче Ринат Шәрәфетдиновта шатлыклы вакыйга булган. Аның бер сыеры бозаулап, абзардагы терлек санын арттырган. Хуҗалыктагы малларның сәламәтлеге турында кайгыртуда мөһим моментларның берсе дип ул вакцинация үткәрүне саный. Тумыштан бирле яшь вакыттан бирле әтиләр мал тотканнар инде. Үзебез дә менә алардан калып малны тотабыз, эшчеләребез бар. Менә бозау. Тагын бер бозау эштә бер. Анда да сарыклар тотабыз. Врачларга карап тора, вакытында кан алалар. Авыртуларны сразу вакытында әйтәләр инде. Август дәвамында ветеринарлар актив рәвештә планлы вакцинацияләү эшен башкарып киләләр. Моннан тыш хайваннарны чиплау процессында үткәрәләр. Соңыннан малларның номеры бөтен Россия буенча бердәм электрон базага кертелә. Мондый процедура авыл җирлекләрендә яшәүчеләр өчен аеруча мөһим. Канны тикшерәбез лейкоз, бруцеллезга. Вакцинация ясагачта, менә Сибирская язваны гына алыйк. 10 көн алдан теге карап торырга кирәк инде. Бүгенге көндә Кукмара районында 50 мең баштан артык мөгезле эре һәм 7 меңгә якын мөгезле вак терлек исәпләнә. Алар барысы да мәҗбүри рәвештә бу процедураны узарга тиеш. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.